Спартак күтәрелеше темасының практик өлешен башлыйбыз. Беренче бирем. Аңлатмаларны терминнарга туры китереп языгыз. Җавап. Гладиатор. Сугышырга өйрәтелгән кыллар. Лектор. Сакчы. Император. Триумф вакытында полководецка бирелгән мактаулы исем. Икенче бирем. Тарихи документны укып, сүз кем турында баруын яз. Дөрес җавап Спартак. Өченче бирем. Тарихи хаталарны табыгыз. Җавап. Спартак берәүне дә кире бормаган. Ирләргә корал тоттырганнар, карт-кырларны һәм хатын-кызларны көчләреннән килердәй хезмәткә тартканнар. Тимерчелек эшен белүчеләр, кылычлар һәм сөңге очлыклары куйганнар. Хатын-кызлар һәм балалар ашарга әзерләгәннәр, кием-салым ямаганнар. Ат көтүләрен кулга төшереп, Спартак атлы гаскәр булдырган. Дүртенче бирем. Бош калган урыннарга аста күрсәтелгән сүзләрне куеп, текстны языгыз. Җавап. Сугышта яраланган гладиатор мәрхәмәт сорап тамашачыларга сул кулын сузган. Әгәр тамашачылар баш бармакларын искә күтәрсәләр, бу аның гомерен саклап калуны аңлаткан. Әгәр алар бармакларын аска төшерсәләр, гладиаторны үтергәннәр. Укучылар, Спартак күтәрелеше темабызның практик өлеше тәмам. Онлайн мәктәбебезнең киләсе очрашуларына кадәр мин сезнең белән саубуллашам.